yılda, uzan yılını bizden 300 binden artık kitap satıldı. Denede alsak 5 yıl devamında bu көрсеткіш үсе бара. Hem bu яңа кибетебезгә дә без шундый өметләр баглыйбыз. Киләчәктә безнең китапларыбыз тагы да күбрәк сатылачак. Монда иң тагын шул нечкәлеге бар. Монда инде җитештерелгән урында сатылган газеталар да, китаплар да, журналларыбыз да, бөтен продукция инде теге юл акчалары кертелмичә үз кыйммәтеннән арзан бәядән сатылачак. Hem kиләчәктә шуңа күрә монда ихтыяҗ да булачак дип өметләнеп торабыз. Яңа ел бәйрәмнәрендә, мәсәлән, монда елкалар да бар, инде паркта да йөрүчеләр булачак. Һәм инде монда бу китап кибете генә түгел, китап кибете белән берлектән монда кофе, чәй эчү мөмкинлеге дә бар.